Райондың Ишей авылы Төпкөлдә урынлашкан. Төпкөл тигәстә был яктар Ходай тарафынан онытылган төбәк түгел. Авыл әлбиттә район үзәгенән алыста ята. Бында барып етер өчен ярайһы гына вакыт талап ителә. Урындагы халык өчен дә юл алыслыгы дигән проблема бар. Әмма Ишей авылы халкы быга бер дә борсылмай. Аралар алыслыгы техника заманында кыенлыктар тудырмай дигән булалар. Ишейләр өчен иң мөһиме бердәм, тату, үз yerенә береккән халыктың яшәве. Бында туып үскән яшьтәр дә әллә ни сит яктарды үз итмәй. Шуңа авылда яңынан яңа йорттар калкуын дәвам итә. Ишей авылының кабатланмас гүзәл табигать косагында урынлашуы бында яшәүче халыкка матди байлык та, күңелгә рух, дәрт өстәүселә. Авылдың киләсәге ул әлбиттә яшь буын. Ишей әллә нейзур авылдардан хыналмаһа ла, урында белем усагы эшләп килә. Авыл мәктәбе кала мәктәпләреннән бер ни тиклемдә аерылмай. Бында укыту, белем алу өчен барлык шартларда булдырылган. Укучылар якты, иркен бүлмәләрдә шөгыльләнә. Әлбиттә, бар yerдә барган оптимизация шаукымы был мәктәптә лә урап үтмәй. Хәзер ул 9 класска калдырылган. Оптимизация безгә лә кагылды. Менә бүген без филиал рәвешендә функционер бит Тәмәссез мәктәбенең филиалы булып эшләйбез. 9 класста безнең хакланды. Әлбиттә, 1 класска без 1 класска 5 бала кабул иттек. 9 класста 8 бала укый бидән. Быелгы уку елында 10 выпускникларыбыз бөтәһелә икенче уку йортларына урнашып укуларын дәвам итәләр. Сибай гимназиясында, Баймак гимназиясында, Уфала гимназияла, колледжларда бар, унаһыла бөтәһелә укуды дәвам итәләр. Артабанда менә авылда балалар, бәләкәс балалар бар. Өмет белән яшәйбез. Шу безнең бик алыс битендә урнашкан авылыбыз, Тимәс центрга бик алыс йөрергә, Баймак белән 2 километрдан ашурак битендә йөрү юл. Әлбиттә, менә шундый матур бина ла үзебезнең балалар үзебезнең авылда мәктәпте бетеп, артабан менә 9 бетеп да укуларын дәвам итә. Әлбиттә, без шундый өмет белән яшәйбез. Ата-әсәләр дә шундый өмет белән яшәй. Нисек булса мәктәп эшләһен, акларга тырышайык дип, матур итеп эшләргә тырышабыз. Урындагы эшкуарлар да мәктәп, авыл тормышына битараф түгел. Улар төрле мәсьәләләрне хәл итәргә булышлык итә. Кәрәк булһа, төзелеш материаллары белән тәэмин итә. Үткәрелгән саралардан да ситтә калмай. Предприятиялар бар, бunda шәхси предприятиялар бар. Индивидуальный предприниматель Фигл Анатолий Александрович авыл кешеләр өчен эш урыннары булдырды. Шуның 2 предприниматель үзебезнең авылдан сыккан, Абдрахманов Ильдус Юлаевич и Искужин Азамат Шахигалиевич. Алар икәүләр шәхси пилорам тоталар һәм менә шу пилорамдарында урманда заготовка белән кешеләргә эш урын тәэмин итәләр. Үзләренең пилорамында кешеләргә эш урыны ошо бүтән предпринимательләр бик матур итеп эшләйләр. Мәктәп тормышына, авыл тормышына әлбиттә улардан бик зур ярдәм алабыз. Менә Филин Анатолий Александрович безнең иң беренче спонсор мәктәпте бүтән яктан карый. Традиция буенча ул мәктәпте генә карамый, авылда ла карый. Менә яңрак кына 1 октябрь уллар көне булып үтте бит инде. Елда ул нисә пенсионер бар авылда, бөтәһендә бүләкләйде. Я утын сыгара, кайһы бер ел 10 бирә. Менә быел продуктовый наборлар бирде. Һәрберенә онда продуктовый набор, чаепитие үткәрәбез. Бunda спонсорствовать итәләр тоже предпринимательләр. 71 пенсионер булды. Шулук Анатолий Александрович ел һайын безгә яңа елга вис авылдан балаларына күлектер бирә. Яңа тугандан ул менә үзе әйтә, с 0 до 18 всех детей мне список дайте, пожалуйста, тебе дали. И мәктәптә укыган балаларды без яңа туган балаларга тиклем списокты бирәбез и тапшырабыз. Садикка йөрмәгән балаларды садикка биреп списокны ел һайын уже шундый итне күрәбез. Нинди ярдәм кәрәк, ул бер вакытла безгә отказ әйтмәй. Быелгы былтыргы уку елына водяной насос алып бирде, например, бездән аны эшләгән кешеләрен дә түләне. Дөйм алганда 40 меңлек спонсорский эш күрһәтте ул безгә. Шанна Абдрахманов Ильдус Юлаевич, Искужин Азамат Шайгалевич мәсеткә, балалар баксасына спонсорство иттеләр. Мәктәптә балаларга белем бирүдән тыш тәрбияви эшләр дә һөҙөмтәле үтәлә. Бигрәк тә туган ергә, табигатькә һөйү тәрбияләү хезмәт дәресләрендә сагыла. Монда укучылар безнең урмандарда булган йәнлектәр, кош-корт һындарын кәүдәләндереп төрле сувенирлар яһай. Кул астында кәрәк-ярактар эшләргә өйрәнә. Хезмәт дәресеннән булган олимпиадаларның да еңүчеләре улар. Мин
Шахматтың ошой нен фигураһын эшләйм. Ул бик кызыклы, уны матур итеп торып, обрезка эшләйм ошой итеп. Кыркаң һәм килеп сыга. Шам буяйм. Үзең охшаган төскә. Һәм төрле нәмәләр эшләйбез монда. Бик күп мин нәмәләр эшләдем. 6 класста укыгам да. Технология дәресем миңа охшай. Киләсәктә менә үзегезнең эшләргә өйрәнүегез безгә кирәк булырмы? Әйе, кирәк. Ныграк кирәк, авылларга кирәк. Городтарда укытым кирәкме инде. Монда яшәү үзе бер гомер дигән булалар. Ул ысындап та шулай. Мәктәп бинаһы үз эченә авыл китапханаһында, балалар баксаһында һыйндырган. Балалар баксаһы ла өметле күренә. Бында берничә тифтә бала олы теләк менән йөрөй. Тәрбиячеләр дә кескәйҙәргә ягымлы. Улар уен аша балаларда дуҫлык, миһербанлык, ярҙамсыллык тойғоларын тәрбиәләргә күп көс һала. Безнең Ләйсән балалар баксаһы 2004 елда ошо яңы бинала асылды. Һәм шуннан алып бик күп реорганизациялар кичереп, хәзер без мәктәпкә кушылып, филиал дошкольный группа, мәктәпкә яшьтәге төркем дип аталабыз. Балалар бик теләп йөри, кәмендә 12 бала, 15-12 бала һәм йөриләр, бик теләп йөриләр. Балалар баксаһына ашкынып, теләп киләләр, төрле уеннар, дәресләр үткәрәбез. Ата-әсәләр белән берлектә бик күп матур кичәләр үткәрәбез. Авылда үткәрелгән бөтен сараларда ла без актив катнашабыз. Урында Агыйнәйҙәр Атайсалдар клубы ла әүҙем эшләй. Улар концерт номерҙары менән күрше ауылдарға сыға, ижад итә. Үзебездә Агыйнәйләрнең клубын ойыштырып бирдек тә, җитегенәге сөйнек тәүдә. Хәзер менә 10 кешегә барып биттек, әлхәмдулилlah. Яшьтәрбез килеп тора булай алмашка. Эшебез булай әлхәмдулилlah барып үзебезгә бара дип уйлайбыз инде. Ниндәй генә мәктәптә бер төрле мероприятие булһа, авылда ниндәй булһа, без бөтәбездә әүдем генә катнашып йөрибез. Авылдың уртаһында ултырган иман йортыла үзенә әллә кайдан йәлеп итә. Мәсеттең эшләүе лә урындагылар өсөн юаныс. Шуга ла изге йорттан яшеле, картыла айырылмай. Иманлы ердә азып-тузып йөрергә юл куелмай. Бында әдәп һәм тәрбия хөкем итә. Уллар да киләләр, яшьтәр дә килә. Йома намазларына килә инде. Йома намаздан фарыз намазларын үтәбез. Бында гайр вакыт никах та укытабыз. Балаларга исем кушабыз, сабый балаларга. Безнең имам Темес авылыннан Гарифул Мөхтәр Мөхәммәдҗан улы. Мин авылның мәзине инде. Бұл безнең мәсҗидебез ошо Темес силсәбетендә тәүге мәсҗидләрдән булып төзелде. Тәүге мәсҗидебез Арыякта булган бер өйдә инде. Бұл мәсҗидтә Азмагулов Сәлимиян Галимиян улы төзү тавыштырган, ул хәзер мәрхүм инде. Шуның ярдәме менән, авыл халкының ярдәме менән инде. Авыл халкы күп ярдәм итә, акчалар ярдәм итә. Ул вакытта Лисрон кызлар эшләйне, Лисрон кызлар материал менән дә ярдәм иттеләр. Шулай үзебез тырышкан булабыз. Үзебез укыйбыз инде, үзебез Коръәнне укырга алдык. Һәр төбәктә урындагы халкы менән дан тота. Ише авылы халкы иһә көчле рухлы халык менән бай. Мәстүрә инәйҙе күрше-тирә авылдарда ла яхшы беләләр. Ул мөнәҗәт әйтеүсе, тарихи йырҙарҙы оҫта башҡарыусы булараҡ билдәле. Ҡарсаҡ ағас башында, ҡанаттары айҙың ҡашында. 5 ваҡытта намаҙ уҡымаһаҡ, ни әйтербеҙ Аллаһы ҡашында.
Биш вакытта намаз укымак, не әйтер бед Аллаһы кашында. Олы яшьтәге инәй хәтер һандығының иң истә калырдай мәлдәре менән уралган хәтер йомгагын һүтә. Был дөньяла ул нимә генә күрмәгән, дәһшәтле һугыш елдарында тыныс, иркен, яхшы тормыш тула. Нурналарды, кайгыларды күп күргән әбимен инде. 83 яшь ултырам, Аллаһның биргәненә шөкер. Ана шул Кулсыра авылында тыудык инде, Кулсырага Хакмар буенда тыудык, Хакмар буенда үстек. Шунан мына Киевште дигән җиргә эш асыргас колхозда икмәк юк, нәмә юк, ыдалаталар. Яңгыз гына атайдын аты бар, буның да атын алып колхозга оештырып алды һинәләр. Без атсыз ятып калабыз дип, шул Киевште дигән җиргә күсеп килдек. Шунда эштән атайымдар, шунан һугышка киттеләр. 41 ел безнең атай бер партийный бабай булды, шул тиктем шәпте авылда, авыл депутаты, хәзер депутат диләр, элек авыл сельсоветы тәмил йөртә торганнар. Авылда депутат булып йөрүне шәпте бабай булды. Һәйбәт эштәне, булган партийный партияга алдылар. Һушка иткәндә әсәем гыя торган партияга кермәһин, партияңа итмәк бирәме дип. Партияның бугасын тәүләп китерделәр инде дигәне 41 ел июньдән ана шул 22-һендә һуш башталганы. Июнь бетте дә августның 20-ләрендәме бер ай гына торып, уже атайымны һушка алып та киттеләр. Без 5 бала ултырып калдык, бер үй сул сәй белән 6 бала ултырып калдык. Шул үзебезнең теш тырнагыбыз белән һугыш вакытына ла бирешмәдек. Нимә етте шуны тырнанык, ашанык, җир эшендә эштәнек, утынында кыркып, песәнендә саптык. Безнең Киевштән ыспалап һава кыздылар, нигә Кулсырага, Муллакага кадәр агып бара торгайны. Шунда без вакыт итеп шул 9-10 яшьлек балалар, 11 яшьлек балаларны Бурнавларда апаралар. Бурнавларабыз. Шунда кем аягына баха күтнән шуа иштәйһең, давайте френде биреп торганнар. Эштәйбез, эштәмәй калайта, итмәк бирәләр бит инде. Манауна былай һәүгесе бирибез, сабатабыз, хапылда бер, анда аяк киеме кайда һиңа, өс киеме кая, өстең бетә, тузып, аягың бетә, тузып. Шулай дип эттәнеп барып кеше булып алдык инде. Шунан ашы бабайга сыккас, Аллаһның биргәненә шөкер, эштәмәнем. Бабай эштәне үзе тернәксел шәп булды. 5 малайыбыз, 3 кызыбыз булды, 8 бала үстердек, Аллаһка шөкер. Әлхәмдүлиллаһ. Хәзер һәр кайны үзе бер урында, үзләр һәр кайны дөнья үтеп торган балаларым да әлхәмдүлиллаһ шөкер. Зарланырлык түгел, килеп торалар, китеп торалар, сакырып торалар, барып торабыз, кайтып торабыз. Тормыштың әсеһен дә, сөсөһен дә татырга тура килгән инәйгә. Аслык, каты сир, фронттан килгән карахаттар, шулай да күңел төшенкелегенә бирелмәнек. Вакытында киндерештан, күлдәк, аякка сабата киеп, авыр эштә эшләп үсергә тура килһә лә, күңелебез көрте юл. Мәстүрә инәй һикәненсе тистәне ваклаһа ла, такмак әйтеп бейеп алырга ла аптырамай. Яшь барһа ла, күңел 18-дә генә тыйыл шаяртып. Üstümdəki külməyimdə xalatqa alışmayım. Üstümdəki külməyimdə xalatqa alışmayım. Hikəmiş yaşda bu hamda qızlardan qalışmayım. Hikəmiş yaşda bu hamda qızlardan qalışmayım. Səsim qavhayalla kitə gün hayın taramaham. Səsim qavhayalla kitə gün hayın taramaham. Qartayğanımda bilməyim közgüyə qaramaham. Qartayğanımda bilməyim közgüyə qaramaham. Мәстүрә инәй бакса үстерә, кош-корт асрай, һыер малын көтә. Хәрәкәттә бәрәкәт икәнлеген истә тотып, әүдем тормыш алып бара ул. Матур гаилә ил күрке дигән мәкаль яшәп килә халыкта. Ишейдән күрке иһә ул Гусевтар гаиләһе. Иван һәм Раиса Гусевтар Ишей мәктәбенең тәүге укытучыларынан һынала. Гаилә башлыгы Иван Гусев озак еллар мәктәп директоры, директор урынбасары булып эшләй. Ә Раиса Гусева башкорт балаларына рус теле серләрен өйрәтә. Уның күренекле әдипләре менән таныштыра. Укытучыларның талапсан, гадел, һәр нәмәне урынына yetkirib башкаруы үз һөҙөмтәһен бирә. Хәзер уларның касандыр укыткан укучылары югары дәрәҗәләрдә биләй. Күбеһе укытучы һөнәрен үз иткән. В 1939 году приехали в Ишей и в 1 класс пошел. Окончил 7-летку, педучилище, начал работать учителем здесь, в Ишее. До пенсии работал в школе. В 1992 году на пенсию вышел. Еще 4 года
попросили работать. Это 96-й год кончил. И до сих пор на пенсии. Четверть века управлял школой. Четверть века. 23 года директором, а там завучем. Мы здесь, в Ишее, уже живем 75-й год. В 39-м году семья Канищевых, я Канищева, девичья фамилия. И они в 39-м году сюда. Вот 75-й год мы здесь живем в Ишее. Долгожители. Старше нас здесь никого нет. Долгожители, если сказать. После окончания педучилища Тимясовского, ну, кого куда раскидала судьба, кого в Баймакский район подальше, кого в Абзелиловск, кого в Бурзянский, а меня вот на второй лесозавод рядом. Я каждую неделю приходила домой, 4 года там отработала, потом вот в 58 году поженились, через дорогу мы жили, пошли пешком в Тимясово, зарегистрировались сами вдвоем, безо всяких свидетелей, и прожили 55 лет. Я работала в начальных классах, иногда приходилось работать в старших классах, русский язык и литературу приходилось преподавать, но в основном я учитель начальных классов. Если сказать, здесь в Ишее все родители мои ученики и дети родителей тоже мои ученики. Деревня моя, деревянная давняя, смотрю на тебя я, прикрывшись рукой, ты в легком платочке июньского облака, в веснушках черемух стоишь над рекой. Авыл укытыусыһы абруйлы булыр өчен һәр яклап та өлгөлө булырга тиеш. Гусевтар гаиләһе тап шундайдардан. Улар бына инде 55 елдан ашыу бергә гомер итә. Гаиләнең ныклыгы уны төзегән ике кешенең бер-беренә ысын шәхес итеп яратып, хөрмәт итеп яшәвенә бәйле. Мөхәббәткә сорналып, бәхетле яшәгән гаиләне гомер мизгелләренең давылы ла, ел ямгыры ла какшата алмай. Гусевтар гаиләһе иһә был һүзләргә асык дәлил. Рядом наши два крыльца, два зеленых деревца, по соседству бьются рядом наши жаркие сердца. Белүбезсә, бәхет күктән төшмәй. Бәхеткә ынтылып яшәгән Ишей халкы үз язмыштарын үзләре төзеп, тормышның һәр минутының кадерен белеп яшәй. Һәр туган көнгә куанып, булганга шөкер итеп, тату көн итә бында халык.